Сайфетдинова шул хакта. Юғарыслан районының Тотар Мәмәт Хужасы ауылы. Сабитовларның ғаилә фермасында 70 баш тірлік, шуның 25-ші сауым сыйыры. Гүлсирин Ғимадиева мында тірлікші да, сыйыр сауышы да. Хужабыз Айбет, зарплатаны ай сайын төлей. Зарплатаны күпме? 18. Sütüden koyatayın da sütü ezen primataya koyarsın kuşa akşarın kadar. Ғаилә фермасында 4 кеше эшли, эшнең булып торуы, акчаның күпме булса да түләнүе кадерле алар өчен. Совхозда даяр кылышадым. Совхозны бетерделәр, бетте, таралды. Эш бетте, менә монда кирдем инде анасын. Татар Мәмәт Хуҗасында шушы ғаилә фермасыннан кала башка эш урыны юк. Роберт Сабитов аны совхоз таргалгач 10 ел элек оештыра. Була үкенгән чакларда тирлек белән эшлисең. Авырып та китә шунда, бөтен нәрсә гладко барганда. Тоже яхшы. Тирлек азыгын сатып алып, пешәнне үзем әзерлим, синаж үзем әзерлим. Узган ел сөт сатып 3,5 миллион сум керем алганнар. Тирлек азыгы яңа тракторга хезмәт хакына киткән чыгымнарны саный Хуҗа. 18-дә ким түләгәнем юк. Но минем бухгалтер жарты зарплатага эшли. Как бул монда белмәй, нитмәй. Просто минем отчетларны алып бара. Если мен арттырып көрмәләрне санасам, мен үзем бу билдек чыгаманнар. Бу ферма яңа Мәмәт Хуҗа җирлегендәге 3 авылга да бердән-бер эш урыны булып чыкты. Красный Дул дигән совхозы, бездә рабочийлар бик күбәйе. Фермалар эшләде бездә, сөтчелек, бездә доңгызлар бар ие. Халык бездә җавап түгел инде, бик тырышып эшләделәр үзләре. Менә хәзер бетте, инвесторлар килде, алар бөтенләй бетерделәр безнең. 270 кешенең яртысыннан артыгы хезмәт яшендә, 50-се район буенча төрле җиргә барып эшли, 90-ы Казанга йөреп. Берсе Бодолай, берсе Мелевисенко. Керем өчен түгел, кызык өчен Рәсим Саттаров пониларга кадәр алган. Китеп эшли алмаганнар тирлек асрап көн күрә. Элекке тракторчы хәзер үз хуҗалыгында тирлекче. Эшләр вообще калмый монда. Всё, монда стимул юк аларга. Менә без калдык, без монда пока алып барабыз инде. Әвәле бит ул ничеге? Совхоз бар ие, эш бар ие, зарплат түлиләр, квартира салалар ие. Шуңа күрә малайлар да калалар. Алар иләнгәчтен аларга квартира бирәләр. Хәзер авылда андый нәрсә булмагачтын. Жақын тиде эш булмагач, шуңа күрә тырышабыз Казанга җибәрергә. Если мы всех селян перевезем рядом с Казанью, Челнами и перевезем в райцентр, это не путь. Мы должны создать хорошие условия этих населенных пунктов, чтобы дорога была, газ был, школа была. Если школы нет, автобус был. Но и самое главное, работа у них должна быть. Без алда күрсәткән мисал авылның бөтен борчуын ачып сала. Шушы җирлеккә карап, Югарысланның республика рейтингында ни өчен ахыргы урында икәнен дә аңлыйсың. Әгерҗе, Яңа Шишмә, әлбәттә алар рәтендә. Алдынгылар Әтнә, Тукай, Саба районнары. Чирмешән, Спас, Баулы, Балык бистәсе районнарына да уйланырга кирәк. Мөмкинлекләрегезне тиешенчә кулланмыйсыз. Чирмешендә 1 гектардан акчалата керем нибары 17 мең сум. Республик күрсәткечләреннән 2,5 азрак. Спаста 18 мең, күршеләре Әлкидә керем гектардан 50 мең сум. Узган ел барлык төр хуҗалыкларда 1 миллион 935 мең тонна сөт җитештерелгән. Иң күп сөт савучылар Кукмара, Әтнә, Балташ, Саба, Актаныш. Алар көн саен 8 миллион сумлык сөт сата. Ә менә Чирмешән, Мензелевск, Камытамагы, Мөслим, Спаста сөт елгалары акмый. Сөт белән шөгыльләнмәсәк, нәрсә хисабына хезмәт хакы түләргә, нишләргә? Бүтән юлы юк. Мин үзем дә хуҗалык менә районда эшләгәндә сөт белән бөтен мәсьәлә хәл ителә. Сөтең булмаса бер нәрсә эшләп булмый. Берәүләр тирлек санын арттырганда, икенчеләр кимитә, баш саны 27 районда әзәйгән. Нәрсә уйлыйсыз? Другого нет, у вас фабрик, заводов нет. Безнеке юк инде, без бер нәрсә эшли алмыйбыз дип утырасы юк. Тирлекчелекне цифрага тоташтырып та керем арттыралар. Республикада йөзләп хуҗалыкта көтүлек белән идарә итү программалары куелган. Узган ел аларда сөт җитештерү күләме 12% арткан, өстәмә керем 2 миллиард сум. Латыповлар хуҗалыгы май аенда роботлаштырылган сөт комплексын эшләтеп җибәрә. Грант тотып, үз акчаларын кушып, сыерлары да нәселле. Тукландыру, савым, белгечләргә эш планы төзү барысы да автомат башкарыла. Жабыгамы, симереме, нәрсә ашатырга кирәк, китоз, ацидозга хәтле гел температура тилысын үлчүләнең безгә эшләргә җиңел менә бу роботлар белән. Күпме сөт биргәне, кайчан савылганы барысында компьютер күрсәтеп тора. Технологияләр куллану сыерларның җитештерүчәнлеген арттыра. Ярты елга икътисади нәтиҗә 6 миллион сум. Роботлар хисабына арта, нәселле сыерлар хисабына арта. Безнең җылы эшебезгә җылы карашыбыз хисабына арта. Германиядә нәкъ шушындый роботлар, нәкъ шушындый сыерлар, нәкъ безнең кебек фермерлар эшли.
Bizning показательләр буенча, менә Германиянең средний фермерларыннан biz бүгенге көндә узып та киттек. Хезмәт җитештерүчәнлеген һәм хезмәт хакын арттыру бурычы тора. Бүген ул бер кешегә уртача 28 мең сум. Тармакта 57 мең хезмәткәр кеш куя. Зоотехник, агроном, ветеринарлар җитми. Ел сайын 3 меңләп кеше китә. Аграр вуз тәмамлаучыларның 20% гына авылга кайта. Есть примеры, где хороший, высокий уровень зарплаты, но есть достаточно много примеров, которые это не зарплата. Он или воровать должен, или что-то такое, приходить на работу только чтобы что-то унести с собой. Люди должны иметь нормальную заработную плату. Министрлыкның зур коллегиясендә урыннарда район сессияләрендә күтәрелгән бу мәсьәләләр хәл итүне көтә. Гөлназ Сайфетдинова, Ринат Сафин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.